Галиев, иң беренче сүз. Бер сүздә булмаган шакта кем сүз уйлап чыгарган? Ничек бик тә дөрес итеп исемнәр кушып барган? Ничек бүре димәгән ул? Куян дигән куянга чыгарлар иде куяннар бүреләрне куарга. Алманы алма дигән бит, суган диеп куймаган. Башта ашап карагандыр, аннары уйлаган. Тыптыр чакта әкрен генә тынлык дип торгандыр. Шарлавык тавышын басып, шаулый дип кычкыргандыр. Мөгаен зур елга күргәч, ис китеп, Идел дигән, чиксез урманнар, кырларны яратып, илем дигән. Иң беренче әйтте микән, ни диеп, ашыйсы килеп уянгач, дәшкәндер, әни диеп.